Бүген 30 октябрьдә бөтен ил буйлап сәяси репрессия корбаннарын искә алалар. Россиядә әлеге золымнан миллионлаган кеше зыян күргән. Шуның 54 меңе Татарстаннан. Бүген аларның туганнары һәм балалары Башкаладагы Архангель зираты һәм Ленин бакчасындагы һәйкәл янында очрашты. Чәчәк салганда авыр хатирәләр яңара. Ачы язмышларны Руслан Хысындинов күреп кайтты. Йөрәк яралы, күңелдә сагыш, җаны җылытырлык сүзләр табуы гына авыр. Репрессиячеләре Рубис Вәлиевның гаиләсенә дә кагылмыйча калмый. Әтисен көпә-көндез гаип табып алып чыгып китәләр. Әнисе бер үзе 9 бала белән кала. Ашлык суккан вакытта, эшләгән вакытта алып китәләр. Шуннан соң безнең хәбәре бетә. Соңыннан абыйлар сугыштан кайткач, тикшереп йөри башлагач, әйтәләр инде әтигез атылды. Лаиш районы Атабай авылы кызы Фәүзия Хөсәйнова да күңелдәге төер гомерлек ди. Аның да әтисе 1938 елда репрессия корбаны була. Иң якын кешесен 10 елга Себергә җибәрәләр. Бер дә сөйләмәде. Бары сөйләде. Аның да аш ятканда салкында ди. Салкын Себернең салкыннарында ди. Агачның өстенә менеп жатадыр ди. Шунда хәтәбе җылы булмасмы ди. Чәчәкләр салынды, мәрхүмнәр рухына дуга кылалар. أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. Күңелендә ниндер бер булса да төшенү булса, һәм дә күңелендә ниндер булса да уйлау булса, фикерләү булса, һәм инде әз генә булса да аңлау булса, минемчә анда Аллаһ Таала үзе ярдәм итә әйтергә кирәкле сүзләрне. Россиядә сәяси золымнан миллионлаган кеше зыян күргән. Шуның 54 меңе Татарстаннан. Бүген чәчәкләрне Казанның Ленин бакчасындагы сәяси репрессия корбаннары һәйкәле янына алып килделәр. Бүген Түбән Каманың 12нче мәктәбендә сәяси золым корбаннары истәлегенә музей да ачылды. Хәзер шәһәрдә репрессиягә эләккән 140 кеше гомер кичерә. Музейда шушы чорга кагылышлы документлар урын алган. Биредә бүген хәтер кичәсе дә үткәрделәр. Руслан Хысындинов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы.